الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Син менән дә утыр әле. Син монда якынрак утыр. Син тегендә утыр. Яме. Арттан бар. Тайып. Раббын кем дәресләрен дәвам итәбез. Һәм инде без сезнең белән әлхәмдүлилләh алдагы дәрестә тәүхиднең өч төргә бүлүнүен алдык. Нәрсә ул тәүхид рубубия, нәрсә ул тәүхид улухия, нәрсә ул тәүхид асма ва сифат турында әйтеп үттек. Һәм инде аларны кыскача гына әйттек. Шулай ук тәүхидне алдагы дәресләрдә тәүхид өйрәнүнең әһәмиятен һәм инде моны гел кабатларга кирәк. Моны гел белергә кирәк, чөнки бездә бүгенге бу кызганычка каршы кешелектә шундый ялган фикер, ялган уй тараталар. Тәүхид, һаман тәүхид дип әйтәбез. Һаман тәүхид дип әйтәсез дип әйтәләр. Бу чынлыкта дөрес сүз түгел. Әйе, ничек күрәк син тәүхид дип әйтәсең, димәк син шуның кадәр иншаллах туры юлда булуыңа өмет күбрәк. Чөнки тәүхид ул бар нәрсәнең, бар гыйбадәтнең асылы, безнең динебезнең асылы. Тәүхид ул Аллаһны аның исем сифатларында берләү, аның фигыльләрен, аның эшләрендә, гамәлләрендә берләү Аллаһны, һәм инде әлбәттә Аллаһны мәхлукларның гыйбадәтләрендә берләү, Һәм инде бүген шулай ук сезнең белән тәүхидне өйрәнүне дәвам итәбез. Һәм инде бүгенге дәресебез тәүхид ар-рубубия нинди баганалардан тора. Тәүхид ар-рубубия нинди баганалардан тора. Тәүхид мәсьәләсенә килгәндә шулай ук кемдер сораган мөмкин. Нигә соң безгә бу тәүхид ар-рубубия, ал-улухия ва ал-асма ва сифат? Шундыйда әгәр дә уйлап карасак, шул пәйгамбәребезнең сирасына кайтсак, пәйгамбәребез вакытында булган мөшрикләр Аллаһ субханаһу ва тааля аларга мәңгелек ут әйткән мөшрикләр, ягъни Аллаһтан башкаларга гыйбадат кылучы кешеләр, аларның тәүхид ар-рубубияда проблемалары булмаган аларның. Алардан сорасаң, Аллаһ субханаһу ва иза кил лахум ман халака ас-самавати вал арди ла якулунна Аллаһ. Әгәр дә алардан сорасаң, кем бу җирләрне барлыкка китерде? Аларның бер һичшиксез Аллаһ дип, кем ризакландыра? Аллаһ дип әйтә торган. Аллаһның шулай исем сифатларына бар тик бер исемдә генә аларның каршылыклары булган. Аллаһның исем сифатларында берләү. Аларның булган проблемалары кайда? Бар тик бер тәүхид улухиядә. Бар тик тәүхид улухиядә. Алар ниндидер гыйбадәтләрне Аллаһка гыйбадәт кылганнар, ләкин кайсылар гыйбадәтләрне шунда инде үзләренең путларына багышлаганнар. Ягъни тәүхид ар-рубубияда аларның проблемалары булмаган. Алар тәүхид рубубияда Аллаһка ышанганнар, ләкин бүгенге көндә безнең көндә кайтсак, безнең кешелектә, хәтта без торган җирлектәрдә кешеләр тәүхид улухияда гына проблема түгел, хәтта тәүхид рубубияда проблема. Хәтта безнең тәүхид рубубиябездә юк, тәүхид асма ва сифат та юк, тәүхид улухияда. Тәүхиднең өчесе дә юк бездә бүген. Чөнки бездә бүген кешеләрне сорасаң, кем бу җирләрне барлыкка китергән дип. Алар элеккеге мөшрикләр шикелле, әлбәттә Аллаһ дип әйтмәячәкләр. Аллаһ дип әйтәләр бугай шунда дип. Инде мәктәптә китапта укыган идек, нинди шартлар булган да җир барлыкка килгән дип. Аңлыйсызмы? Җирләр үзләренә үзләре, яңгырлар үзләренә үзләре ява дип. Шуңа күрә бездә бүген буларны өйрәнү бик әһәмиятле. Шуңа күрә һәм шулай ук бүгенге көндә кешеләрнең ширккә ләгүе, ягъни мәңгелек газапка илтә торган гынаһка ләгүләрнең сәбәбе нәрсәдә? Ничек уйлыйсыз? Моның сәбәбе нидә? Нигә кешеләр бүген ширккә ләгәләр үзләре дә белмичә? Белмиләр. Чөнки бездә бүген гыйлем аз. Кеше тәүхиднең нәрсә икәнен белми. Кеше ширкның нәрсә икәнен белми. Ничек инде тәүхид иясе булсын, әгәр ул тәүхидне белмәсә, чөнки безгә яшьтән әйттеләр, нәрсә ул тәүхид? Нигә ул шу һаман тәүхид дип әйтәсез? Шуңа күрә кеше тәүхидне өйрәнмәй. Шулай икенче бер проблема кайда? Ул да булса кеше ширкне белмәй.
Yani kişi nindi gamel işli ulanı hatta bilmeyin bu gamelini мәңгілік utqa kitire deyip. Mesela biz şimdi көп derslerde ettik. Şuluk bir misal, bu taralgan nerse bizim halkta şuna kadar getirem. Şuluk mesela balanın başına kus tiymesin deyip balan telgeşi koyuyor. Yani balan butağı koyuyor. Bunu kişi bizden kişi bunun bizni şirk ikanin bilmeydiğin. Şuna kadar koyuyor. Lakin bu gamel şirk gamel. Bu gamel şirk hem şunun kadar bir küp gameller var bizim halkta taralgan. Yani мәңгілік utqa iltatran gameller. Lakin kişiler bunu zor günah ikanin hatta bilmiyorlar. Şuna göre bu tarmaklarını bizge öğrenmek pek mühim. Öğrenmek tuğanlarımızga, balalarımızını şuna öğretmek kişkeneden, sabilarımızını tevhid asıl etirip. Yani bugün biz göremiz, Arap illerinde, şuluk, Saudiyska'da nişik balalar yaştan tevhid aların yüreklerine singen. Tevhid aların yüreklerine singen, onlar kişkeneden şu tevhidde olsalar. Lakin bizde bu tevhid yok. Şuna göre biz onu öğrenirge tiyişmiz. Balalarımızga, ınıklarımızga, tuğanlarımızga, kurşilerimizge, hatınlarımızga, irilerimizge, etiyenilerimizge şu ilimni taratırga tiyişmiz. Tayyip. Tevhid er-rububiyye nindi bağınalardan tıran? Tevhid er-rububiyye nindi bağınalardan tıran? Ayta, Tevhid er-rububiyye Allah Kur'an'da Musa aleyhisselam ham Firavun turunda haber etkençe iki bağınadan tıran. Musa özünün abisi Harun bilen Firavun ham anın yaranlarına kilgeç alarını Allah'a ışanırga indi başladı. Yani Allah Musa'nı Harun bilen jibere koya Firavunga. Ham alar Firavun'u Allah'tan çakıra başlar. Ayda Allah'a ibadet kıl deyip. Firavun Allah'ın barlığını tanı idi. Firavun Allah'ın barlığını tanı idi. Ama yüreğinde özün ilah deyip sanat tekabirliği için tışkı kıyafeti bilen Allah'ın barlığını inkar etti. Yani vlast. Çünkü o özün ilah deyip özünün halkına etti Firavun. Eğer o bugün Allah'ını tanasa, onun bu hakimliği, onun bu vlasti yukka шығуынан korktu Firavun. Şuna göre bunu kabul etmedi. Bildi Allah'ın barlığını, lakin bunun turda etmedi, kabul etmedi Musa'nın davetini. Allah Firavun'un sözlerini getirip etti. Kul. Bir minut. Eyti. Kale femen rabbukum ya Musa. Musa aleyhisselam Firavun'a gelgeç. Firavun eyti. Femen kim senin Rabbin ey Musa dey. Musa ona kısa hem büyük hikmetli sözlerle cevap etti. Kale Rabbunellezi ağta kulle şeyin halkahu sümme hada. Musa aleyhisselam etti, bizning Rabbimiz ol her bir narsega tüs kıyafet birişi, hem ondan so'ng bir narsega da yo'l ko'rsatuvchi, to'g'ri yo'lga eltuvchi. Demak, tevhid er-rububiyye iki bag'anadan turadi. Birinchidan buyuk Allohgina barliqqa keltiruvchi. Bir kimde ko'klarning ham yerning ham alar arasında bo'lgan bir narsaning barliqqa keluvine shahid bo'lmadi. Alloh aytgancha Ma ashhadtuhum xalqas samawati vel ard. Min alarni ko'klarning ham yerning ham alarning o'zlarin barliqqa keluvini ko'rib turdim deb aytuvchi birer yolg'isham. Min alarni ko'klarning ham yerning ham alarning o'zlarin barliqqa keluvine shahid yasamadim diye Allah. Şuna göre var mı bugün birer kişi, mana men ko'klarning barliqqa kelganda qarab turdim deb ko'rdim deb. Var mı bir kişi? Yok. Allah subhanahu bir kişini de bir nesnenin de özüne şahit edip almadı ham köklerini, yerlerini hatta şu kişini Allah bir özü barlığa getirdi. Allah barlığa getirdi özünün hikmeti, özünün kudreti bilen. Tayyip. Devamda demek birinci kavgadan ise büyük Allah'ına barlığa getirişi. Allah bar neseni barlığa getirgende ondan başka birisi de yok idi. Allah şu ayetini özlerine hakimlik hem idare etini tirkevçilere karşı güçlü delil edip getirdi. Lakin bunda hakimlik hem idare etinin nindi münasebeti var? Bu jingil. Bu jingil eğer birersi birer eybir buldurayken, demek o şul eybirinin hocası bula, hem onun bilen idare ede. Şulay etip Allah birden bir barlıkka getirişi, patşa hem barlık hakimlik anıkığına. Allah'ın tengdeşleri yok. Mahluklardan qaysisidir bu dünyada nersegadir iya deb aytirga bir kimning de haqqı yok. Kafkazda, Tataristonda, O'rta Aziyada ham boshqa yerlarda bo'lgan musulmonlarning qo'y birovlari nindidir qabrda ko'milgan kishilarga boralar.
Һәм әйтәләр, монда күмелгән безнең шейх шушы дөньяның 4тән 1 өлешенә ия. Я инде безнең шейх дөньяның 3тән 1 өлешенә ия. Я яңгырга ия, я безнең шейх барлык ширләргә ия. Һәм әгәр аңа мөрәҗәгать итсәң, ул сине терелтә дип кешеләргә ялган һәм башка ялган фикерләр тараталар. Ягъни хакимлекне Аллаһтан башка кемгәдер теркиләр. Бу мәсьәлә турында Аллаһ мөселманнарга Коръәндә ачык дәлил китереп әйтә. Нәрсә ди Раббыбыз? قُلِ ادْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ لَا يَمْلِكُونَ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ وَمَا لَكُمْ فِيهِمَا مِنْ شِرْكٍ وَمَا لَهُ مِنْهُمْ مِنْ ظَهِيرٍ. Аллаһ Раббыбыз Саба сүрәсенең 22-нче аятында әйтә: Аллаһтан башка иләһләр дип санаганнарны чакырыгыз. Ягъни менә кемнәрне сез Аллаһтан башка иләһләр дип саныйсыз? Чакырыгыз аларны ди. Алар күкләрдәге һәм җирдә булган хәтта бер бөртек нәрсәгә дә ия түгелләр ди Аллаһ Раббыбыз. Һәм андагы нәрсәләргә милектәшләр дә түгел. Һәм алар арасында аның ярдәмчесе дә юк. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәндә моның турында әйтә. Шушы сүзләрдән соң нинди акыл белән барып Аллаһтан кала башкаларга гыйбадәт кылырга кирәк? Нинди акыл белән сорарга, өметләнергә? Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәндә Раббыбыз әйтә: Сез ди, миннән башка, монда бөтен нәрсә турында әйтә Аллаһ Тааля. Миннән башка гыйбадәт кылган нәрсәләр бер нәрсәгә дә ия түгелләр ди, хәтта бер бөртеккә ия түгелләр ди. Ничек син шуннан соң шулай Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: Әгәр ди, Пәйгамбәр әйтә, әйт ди минем кулларыма ди. Әгәр алар ничек әле аят? Как это? Ничек соң инде аят? Аллаһ мустаан. Ва иза саалака гибади ганни фа инни қариб ди Аллаһ. Әйт ди, әгәр минем кулым синнән сораса ди, мин якын ди Аллаһ әйтә. Мин якын ди. Уҗибу даъвата дагин иза даа. Һәм дуга сораучының, дуга белән мөрәҗәгать итүченең дугасына җавап бирәм ди Аллаһ әйтә. Һәм шунда ук әйтә нәрсә ди? Сез гыйбадәт кылган нәрсәләр бер бөртеккә дә ия түгелләр. Ничек син шушыннан соң барып шушы үлгән кешеләрдән барып сорыйсың? Ниндер имамнардан, ниндер әүлияләрдән, ниндер сыннардан барып шуңа өметләнәсең, хыялланасың? Ничек итеп, нинди акыл белән? Һәм буның барысының сәбәбе нәрсә идек? Нәрсә идек? Гыйлемсезлек. Чөнки безнең кеше белми моны. Белми, безнең кешеләр аятларны белмиләр. Тайып, дәвам итәбез. Монсы беренче булды. Беренче баганасы тәүхид ар-рубубия. Икенчесе бөек Аллаһ бер үзе генә идарә итүче. Беренче нәрсә әйттек, Аллаһ бар нәрсәне дә барлыкка китерүче. Димәк, ул син әгәр бүген бер нәрсәне барлыкка китердең икән, димәк, бу нәрсә кем хуҗа? Кем хуҗа? Син хуҗа, син бит аны барлыкка китердең. Бер нәрсәне ясадың мәсәлән, бер нәрсә төзүдең мәсәлән, бер үй салдың. Син үй салсаң, бу өйгә кем хуҗа? Әлбәттә син хуҗа. Шулай ук Аллаһ Субханаһу Тааля бар нәрсәне барлыкка китерде. Бу дөньяларны, бу күкләрне, бу җирләрне, бу кешелекне, башкаларны, хайваннарны. Һәм аңа димәк кем идарә итә? Һәм аларга кем хуҗа? Аллаһ хуҗа. Һәм алар белән кем идарә итә? Аллаһ идарә итә. Аллаһ мәхлукларын үзләрен тапшырып калдырмаган. Әмма ул аларны барлыкка китергән һәм һәрберсен үз юлы белән җибәргән, юл күрсәткән. Аллаһ Субханаһу Тааля әйтте Коръәндә: Аллаһу халиқу кулли шайин ва хувал вахидул каххар. Аллаһ барлык нәрсәне дә барлыкка китерүче. Ул бердән-бер шиксез кодрәтле. Ар-Рa'д сүрәсе 16-нчы аят. Һәрбер нәрсәгә ул үз юлын биргән, күрсәткән. Я барлыкка китергәннән соң һәрбер нәрсә белән идара итә башлаган. Аллаһ әйтте: Саббих исма раббикал а'ла, аллази халака фасавва. Аллаһ Ал-А'ла сүрәсенең 1 һәм 2 аятында әйтә: бар нәрсәне барлыкка китерүче һәм бар нәрсәгә төгәллек бирүче бөек Аллаһның исемен макта. Бөек Аллаһның исемен макта. Нинди Аллаһ? Бар нәрсәне барлыкка китерүче һәм бар нәрсәгә төгәллек бирүче. Һәр нәрсәгә барлыкка китерү бу беренче багана. Һәм шуннан соң ул дәвам итә: валлази каддара фахада. Мәхлукларның язмышын алдан бигләп куйган һәм аларга юл күрсәткән. Ал-А'ла сүрәсе 3-нче аят.
Шулай ук Аллаһ Раббыбыз әйтте: Инналлаха юмсикус самавати вал арда ан тазула ва ла ин залата ин амсакахума мин ахадин мин бa'дih. Шынлыкта Аллаһ күкләрне һәм җирне алар кымшанмасыннар өчен саклый, ягъни тотып тора. Һәм әгәр алар кузгалалар икән, шу күкләр һәм җирләр селкенәләр, кымшаналар, аларны Аллаһтан башка һич кем дә тотып кала алмас. Менә бер мисал. Җир тетри башлый. Аллаһ шушы җирләрне тотып тора. Җир тетри башлый. Кем туктата ала җир тетреүне? Кем? Бер кеше туктата алмый. Ярар, шул яңгырлар ява. Күктән боз төшә башлый. Шушы йодрыклы. Кем туктата ала шу бозларны? Бер кеше туктата алмый. Шушы күкләрне карагыз. Бер нинди терәксез шушы болотлар кешегә кирәкле расстояниедә, шакрымда йөзеп йөриләр. Шул болыт итәк кешеләрнең башларына килеп, шул тонналаган, миллионлаган тонналар сулар кем тотып кала моны Аллаһтан башка? Бер кеше тотып кала алмый. Шуңа күрә Аллаһ Субхану тәгалә бар нәрсәне буларны идарә итә, хәрәкәт иттерә. Шуңа күрә шунлыкта Аллаһ күкләрне һәм җирне, планеталарны, галактикаларны барлыкка китергән. Һәрбер йолдызга үз орбитасын биргән һәм һәрбер йолдыз һәм планета үз орбитасында йөри, хәрәкәтләнә. Әгәр дә Аллаһ буларны барысына үзләренә тапшырып калдырган булса, нәрсә булыр иде? Карагыз сез. Җир, Ай, Марс, Сатурн, Юпитер, башка төрле без белгән галактикалар, планеталар ничек үзләренең орбиталарында хәрәкәт итәләр. Көн белән төн алмаша. Мәсәлән, кичә булды көннең иң озын вакыты. Кичә булды көннең иң озын вакыты. Бер елдан соң нәкъ шул вакытта көннең иң озын вакыты булачак. Аллаһ Субхану тәгалә көнне мәсәлән, әгәр көнне озынайта икән, димәк, төнне кыскарта. Төнне озынайта икән, көнне кыскарта. Һәрберсе үз вакытына, берсе дә берсенә кермәй, буталмый. Бар нәрсә яз, көз, кыш, агачлар чыга. Шуңа күрә менә бер мисал. Машиналар. Бер шәһәрне алыйк, мәсәлән, Казан шәһәрен алыйк. Машиналар йөриләр. Әгәр шул ук светофорларны сүндереп, бар нәрсәне бер нинди бөтен милицияларны, ДПСларны алып куйсаң, шул машиналар бәрелеп, бетеп, сугышып, кыйнап бер-берсен үтереп бетерәчәкләр. Ни өчен? Идарәсез калган өчен. Идарә итүче юк. Бу бары тик бер бәләкәй генә бер шәһәрдә бар тик машиналар гына. Син шуннан соң нинди акылың белән әйтәсең? Син үзең шушы сүзләрне әйткәндә үзеңнән үзең яңа балаларыңнан ялмыйсыңмы үзеңнең наданлыгыңны күрсәтергә? Ничек инде шул җирләр, күкләр шулай итеп әйләнә алсын үзләреннән үзләре? Ничек инде шул яңгырлар шулай йөри алсыннар? Нинди шундый гакыл, кемгә каян килгән шундый уй һәм фикер? Аңладыңызмы? Шуңа күрә Аллаһ Субхану тәгалә буларның барысын барлыкка китергән һәм булар белән барысы белән нәрсә? Идарә итә. Таyyib. Бүгенге көндә галимнәр әйткәнчә, әгәр җир 5 сантиметрга ераклыкка үз орбитасыннан китеп барса, 5 сантиметрга, уйлап карыйсызмы? Бар тик 5 сантиметрга. Менә бер шырпы тартмасы. Барча кешелек хәлакәткә дучар булачак. Менә җир үзенең орбитасында әйләнәме? Әгәр 5 сантиметрга тайып алса, барлык кешелек хәлакәткә дучар булачак. Кем тота аның үзенең орбитасында? Кем куйган аны шу орбитага? Бу гаҗәеп нәрсә. Аллаһ шуның өчен әйтте: "Әла лакул халқу вал амру табаракаллаһу раббул аламин." Һичшиксез ул булдыра, барлыкка китерә һәм әмер итә. Кем ул? Аллаһ. Галәмнәрнең Раббысына Аллаһка мактау. Әл-Агъраф сурасы 54-нче аят. Әгәр Аллаһ безне барлыкка китереп, үз-үзебезгә тапшырган булса, без әллә нинди пытлар шикелле булыр идек. Ләкин юк. Әллә бездән кан үзеннән үзе йөриме? Тәнебездә. Кем ул канны йөртә шушы тәндә? Кем уйлап карагыз бармы? Шу тәндә кан йөри. Йөрәк, яра кемдер әйтә, йөрәк йөртә дип. Кем соң шул йөрәкне типтерә? Кем шул йөрәккә җан бирә, субханаллаһ? Кем ул канны, кем бавырны, бөерләрне һәм үпкәләрне эшләтә? Ничек син сулыйсың, уйлаганың бармы? Ничек син сулый аласың? Кем шушы күкрәкне ача? Кем шушы һаваны сиңа бирә? Бик гаҗәеп. Кем ишетү һәм күрү сәләтен бирә? Әгәр бүген күрү сәләтеңне югалса, кем сиңа шу күрү сәләтен кайтара ала? Кем? Кешенең күзе, хәтта галимнәр
Галимнәр, медицина галимнәре кешенең күзенә биргән сыйфатлар Аллаһ моңа баш сыймый. Әле бүгенгә дә моңа баш сыймый. Ничек шушы күз шундый төрле функцияларга ия, субханаллах. Шул ук машинаны алыгыз. Машина барганда фарлары селкенәме әйтеп барганда сикемә. Кеше бара, кешенең күзе туп-туры карый. Кешенең күзе туп-туры карый. Һәм башка сыйфатлар. Әлбәттә, буларны кем бирә? Кем биргән буларны? Әлбәттә, Аллаһ биргән. Шуңа күрә бер нәрсәне онытма. Аллаһ биргән һәм иртәгә шул ук Аллаһ аласы килсә, ул алучы. Аллаһ бирүче һәм алучы. Шуңа күрә бүген гыйбадәтләреңне калдырганда, Аллаһны инкар итеп йөргәндә шушы җирдә атлап, бел бу сүзләрне. Синдә булган бу үзеңнең тәнеңдә генә булган нигъмәтләрне, күз, бавыр, сулау һәм башкасы һәрбер күзәнәгең, шушы гаиләңне, хатыннарыңны, балаларыңның сәламәтлеген кем бирүче? Аллаһ. Иртәгә Аллаһ ала икән синнән шушы нигъмәтне бер кеше кайтарып бирә алмаячак. Һәм шуннан соң Аллаһка гыйбадәт кылмаганда уйлан. Һәм шуннан соң Аллаһка гыйбадәт кылмаганда, Аллаһны инкар иткәндә, намазларыңны калдырганда, уразаңны тотмаганда, гөнаһ эшләгәндә, зина кылганда, риба, кешенең малын, кешене рәнҗеткәндә уйла. Аллаһ субхана тәала иртәгә ала икән шушы нигъмәтләрне бер кеше кайтарып бирә алмаячак. Миллион доллар акча түксәң дигән. Миллион доллар акча түксәң дигән. Тайып. Шуңа күрә әлбәттә Аллаһ буларны барырга китүче дидек. Шулай булгач, ничек инде кешеләр Аллаһтан башкаларга дуга белән мөрәҗәгать итәләр? Ничек иттереп шуннан соң? Эх, уйлансак икән без шушы Коръән аятләре турында. Бу аятлардан без хакимлек тулысынча бер Аллаһныкы гына икәнен аңлыйбыз. Ул гына бит күкләрне һәм җирне һәм алар арасында булган бар нәрсәне дәген барлыкка китерүче. Кем ул? Аллаһ Раббыбыз. Ләкин бу фикерләр мусламаннарда кайдан барлыкка килгән соң? Нинди фикерләр? Аллаһтан башка идарә итүче бар дип. Шушы үлгән кешеләр нидер нәрсәдер решать итә дип. Үлгән кешеләр ниндер аларның мүлекләре бу дөньяда бар дип. Аллаһтан башка бу фикер каян килгән кешеләргә? Аллаһтан башка кемдер нәрсәдер, ниндидер нәрсәгә ия дип, мондый фикер белгәнебезчә каян килгән? Белгәнебезчә кайчандыр греческий философлар яшәгән. Алар уйлый башлаганнар һәм әйткәннәр, бу дөнья барлыкка килгән һәм аның барлыкка китерүчесе бар. Әмма без аны күрмибез. Кайда соң ул? Алар эзләгәннәр һәм тапмаганнар аны. Чөнки күз карашлары Аллаһны чолгап ала алмый. Шуннан соң алар әйткәннәр, бу философлар, әйе, бу дөньяның барлыкка китерүчесе бар. Иң элек ул аны барлыкка китергән, соңыннан ташлап киткән. Бу нинди надан фикер. Әлбәттә, ул үзеннән соң шушы дөнья белән идарә итүчесен калдырып киткән. Теге Зевслар, ниләр бит алар, теге греческий философиядан килә. Нинди надан фикер. Шуны кешеләргә мәктәпләрдә, шуны кешеләргә университетларда өйрәтәләр, шушы надан фикерләрне. Шушы надан фикерләр, тузга язмаган сүзләр һәм тузга язмаган фикер. Ләкин безнең заманда да бу фикер кайбер мусламаннарга күчте. Аларны Аллаһ гафу итсен һәм туры юлга бастырсын. Безне дигән туры юлга бастырсын. Алардан кайберәүләре үлгәннәр алар өчен шәфагать итерләр дип уйлыйлар. Һәм шуның өчен аларның кайберләре барып шәфагать сыйлар шу үлгәннәрдән. Никадәр бу мусламаннар надан. Аллаһ әйтте: "Ва ла танфагу шафаату гиндаху илля лиман азина ла". Аллаһ каршында бер кемнең дә шәфагате файда китермәс, әгәр Аллаһ аңа рөхсәт итмәгән генә булса. Саба сурәсе 23-нче аят. Хакыйкатьтә бу мусламаннар шәфагатның нинди булуын белмиләр. Шулай дип әйткәчтен. Алар шәфагатның ничек булуын да шулай ук белмиләр. Шуңа күрә, иншаллах, икенче дәрестә ничек нәрсә ул шәфагать кылу һәм кыямәт көнендә кем шәфагать кыла алыр Аллаһ каршында? Кемгә Аллаһ рөхсәт итер? Шәфагать кылуның төрләре, аның әркәннәрен, буларын иншаллах икенче дәрестә иншаллах синең алырбыз һәм инде бүген шушы урында тукталырбыз һәм инде дәресебезне йомгаклап әйтәбез нәрсә? Без бүген тәүхид ар-рубубийны алдык. Тәүхид ар-рубубий һәм аның ике баганасы бар. Беренчесе тәүхид без битме алабызмы? Кеше аңламый бит тәүхид рубубий, тәүхид улухи нәрсә, тәүхид асма ва сифат. Шуңа күрә тәүхид рубубий нәрсә ул? Нәрсә ул тәүхид рубубий? Беренче нәрсә, Аллаһ
Бар нәрсәне барлыкка китерүче кем? Аллаһ. Бар нәрсәне барлыкка китерүче Аллаһ. Шуннан соң бар нәрсә белән идарә итүче кем? Аллаһ. Барлыкка китерүче, ризыкландыручы, яңгырларны яудыручы, терелтүче, үтерүче һәм башкасы һәм шушы фигыльләрдә, шушы Аллаһның гамәлләрендә без аны берлибез. Һәм шушы була инде кем? Нәрсә була? Таухид ар-рубубия. Таухид ар-рубубия. Шуңа күрә әгәр берәр кеше бүген әйтә икән, юк, моны Аллаһ барлыкка китерүче дип. Димәк, бу кеше таухид ар-рубубияда нәрсә кылды? Ширк кылды. Әгәр бүген кеше бара икән берәр кешегә, менә әйдә нитәле, менә безнең инде 5 ел буе балаларыбыз юк, менә сиңа килдек инде, син генә бала булдыра аласың, әйдә безгә бала булдыра дип берәр кеше янына баралар икән, булар кемгә? Таухид ар-рубубияга ширк кылдылар. Чөнки баланы булдыручы, барлыкка китерүче кем? Бар тик Аллаһ кына. Бар тик Аллаһ кына. Ягъни сәламәтлек мәсьәләсенә килер икән, менә саулык сәламәтлекне син генә бирүче, синнән башка бер кеше сәламәтлек бирә алмый дип берәр кешенә килеп, аннан сорыйлар икән сәламәтлек, димәк алар таухид ар-рубубияга нәрсә? Ширк кылдылар. Чөнки сәламәтлекне бирүче кем генә? Аллаһ. Я инде мәсәлән, менә әйтәләр минем гомремне мәсәлән кашан үләм, кашан дип, моны белүче кем генә? Аллаһ. Шуңа күрә таухид ар-рубубия Аллаһның гамәлләрендә Аллаһны берләү. Ул гына барлыкка китерүче, ул гына бирүче, ул гына идарә итүче һәм ул гына алучы. Аңладыгызмы? Баракаллаһу фикум. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.